Башлап җибәрик. Хәерле сәгатьтә. Эфирдә әлбәттә подкастты тапшыруы. Татарстан Республикасының атказанган укытучысы. Мин балачактан икенче төрле һөнәр сайларга җыенган Кем идем. булырга хыялландыгыз? Әйтмим инде. Калса Үзенчәлек матурлык аны саклап калырга кирәк. Ул кызыл быдауларның итләре дә кызылмы? безнең итләребез тәмлерәк, чөнки безнең якта экологик чиста. Химия фәне ул җиңел фән түгел. Әлбәттә. Зумерлар, квадроберлар, сигма бойлар, менә аларга авыр кебек тоелган химия фәнен ничек өйрәтергә? Синең күлмәгеңнең составында лавсан дигән материал бар. Әле минем күңелдә язылмаган әллә ничә икелең бар, әйдә тырыш. Одноклассники-да карап барасызмы? Әйе. Мин аларның исемнәрен йөрәгемдә йөртәм. Мин бик рәхмәтле әйе аларга. Яраткан элементыгыздан куелачак бер һәйкәл кулыгызда пробирка тора. Сез андый сүзләр сөйләмәгез инде. Юк. Сәламәтлек булганда бирәсем килә, әйтәсем килә, өйрәтәсем килә. Бер кайчан да бүтән җирдән эш эзләмәдем. Һәм укытучы һөнәренә үзем сайлаган язмышка тугры булып калдым. Рәхмәт. Рәхмәт.